Бүгінгі тапшыруда айырым бір концерт иртәсе болып, Кирюшкина авылында гомер кечирүче якташыбыз Бикметов Фуат Фатих улына юлланган хатлар барланыр. Бүген ул үзенең 60 яшьлек матур юбилеен каршылый. Шул фырсаттан яраткан хатыны Хашия Шакировна иң җылы теләкләрен беренчеләрдән булып җиткерәсе килә. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гелләр кыйла торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт, хөрмәткә күчәдиләр. Без 35 ел бергә яшәсәк тә, мин һаман сиңа гашык булып торам. 5 гүзәл чәчкәбезнең бәхетенә төренеп, хәзер инде әби-бабай статусында йөртеп, бергәләп, тигезлектә 100-гә кадәр яшикче кадерлем. Сөям сине. Әле ярый син дөньяда бар җаны. Фуат дигән исемеңнән ишеткәч уйный каным. Син минем бәхет чәчәгем, син кыю бөркеткәем, син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Алда балалар бәхете татып яшәргә язсын. Элек булган кайгы-хәсрәт барысы артта калсын. Синнән дә юк кадерлерәк, якынрак кешемдә. Сөю турында сөйләдем, сөйләрмен мин бүген дә. Озак еллар иңне иңгә куеп гомер итәбез. Шөкер, гомерләрнең уртасына инде җитәбез. Котлы булсын юбилеең, бергәләп бәхет билик. Синең бәйрәм хөрмәтенә матур җырларны бирик. Кадерле Фуат Фатихович, тормыш иптәшегез сезгә дип, әле махсус җырда сайлаган. Әйдәгез бергәләп аны тыңлыйк әле. Sanduğaç tugil qarluğaçta Minim üçün bəxit qışı sin Yok күкләргә түгел, yok бүтәнгә түгел, йөрәгемә туры ачтың син. Бәхет qышым минем, моңлы сандуғачым, моң җырларымы беру тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмыш җилләрен дә сынмасын, сынмасын. Сайра әйдә кунып, күңелемә тулып, бар дөньяга аксын моңнарың. Син сайрап торганда, син янда булганда, рәхәт минем гомер юлларым. Бәхет кышым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымы беру тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмыш җилләрен дә сынмасын, сынмасын. Тормышыгыз, булсын үз кышыгыз, сөю тирәгенедә сайрарлык. Яшәгез сөенеп, Яшәгез сөенеп, үтмәсен гомерләр саргаеп. Бәхет кышым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымы беру тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмыш җилләрен дә сынмасын. Бәхет кышым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымы беру тынмасын.
izlib yaratganim nazlı kanatlarım yazmış jillerini de sınmasın, sınmasın. Фуат Фатихович Бикмятовны 60 яшьлек юбилее белән бүген Абдуллиннар гаиләсе, кызы Лилия, кияве Рөстәм, оныклары Юлия, Алсу, карткадагы Сания Илашевна котлыйлар. Бүген юбилеең көнендә әткәй без уйлап куйдык. Бәлки син гомере буе әзрак, җиңелрәк яшәргә булса иде дип хыяллангансыңдыр. Ләкин күңелеңне төшермә. Без сине бик нык яратабыз. Һәм киләчәктә синең йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырга ышандырабыз. Кадерле әтиебез, бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син безне эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Без синең алда мең бурычлы. Киләчәктә дә әниебез белән матур гомер кичерергә язсын сезгә. Әтиебез, әзрак тынып ал да, утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшә әле биреп дәрт, көчен, җаныбызны үзеп бирергә дә жәлләмәбез әткәй синең өчен. Менә синең матур юбилеең. Чәчләреңә бәсләр кунганнар, нишләптер сабыр күзләреңә яшьләр бүген әткәй тулганнар. Кызларда бит кышлар язмышлары. Үсеп җиткәч, алар китәләр. Ләкин барбер туган газиз йортка сагынышып алар киләләр. Моңайма әле гомер уза диеп. Шөкер, бүген чаба оныгың, көтсен алда бүгенгегә кадәр килеп җитәлмәгән шатлыгың. Куанычлар берсе артыннан берсе кереп торсын туган өемә. Утыр әле әзрак, ял итеп ал, сөю белән карап күземә. 5 балаң да сиңа рәхмәт уки, теләп тигез гомер йөрәктән. Булсын иде алда яңгыраячак моңлы җыр да безгән бүләктән. Кадерле кодам, шушы якты мизгелең белән чын күңелдән котлыйм. Тормышның иң ямьле чагы, 60 яшь ул аз әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу. Үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Кадерле Фуат абый, балаларыгыз, оныкларыгыз һәм карт кодагыегыз бүген сезнең белән бергә шатланып, юбилеегызны каршылыйлар. Бәйрәмегез котлы булсын, ә хәзер яңгыраячак җыр күчтәнәч булып яңгырасын. Юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым, ирәтең күрә белергә бу дөньяның аклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Мөһим кешем яшәвемдә син ул әтием, һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан айырмасын, парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын. Чын йөрәктән горурланып
qadrli kishim menim. Qadrli gözlerinde bəxt nuru sibilsin, şadlıklardan süyünüşten ömür yolun örelsin. İzgi tilek yüreğimde, bu jırımda hislerim, meni bəxtlisin bulğanığa uzaq yaşatkayım. Şunu yürekten gururlanıp rahmet diyemedim. Nektesim bulğanın için qadrli kişim menim. Şunu yürekten gururlanıp rahmet diyemedim. Nektesim bulğanın için qadrli kişim menim. Nektesim bulğanın için qadrli kişim menim. Qadrli kişim menim. Uzak Айрыша жылы кытлауларны бүген сезгә Фуат Фатихович, үзегез сыман шын ир атлар булган улларыгыз Фәнил һәм хәзерге вакытта Хабаровск якларында хәрби хезмәтен үтәүче улыгыз Раил ирештирәләр. Әтием минем горурлыгым. Һәр кемнең туган йорты, гаиләсе була. Гаилә ул сине яклый, саклый торган бер оя. Бу ояда кеше үзен тыныч, усаллыклардан сакланган итеп тоя. Һәр кемнең тормышы туган йорттан, гаиләдән башлана. Гаиләдә генә балалар дөрес тәрбия ала. Җир йөзендә иң якын кешеләр әти-әнидер. Әни үзенең назын бирсә, әти һәр яктан терәк булып тора. Әтиләрнең канат астында үзеңне көчле һәм иркен хис итәсең. Минем әтием дә бик яхшы, олы җанлы әйбәт әти. Безнең әти-әниебез безне бик яраталар. Biz шатлыгыбызны да, борчуларыбызны да аларга сөйлибез. Алар безне аңларга тырышалар. Безнең гаилә бик тату һәм бәхетле. Әти-әниебез өйдә тынычлык, ярату булсын өчен күп көч куялар. Безне яхшылык белән начарлыкны аера белергә, кешеләр белән уртак тел табырга, тыңлаучан, хезмәт сөючән һәм намуслы булырга өйрәттеләр. Әтиебез үрнәк гаилә башлыгы. Аның кулыннан килмәгән эше дә юк. Кадерле әтиебез, сине ихлас күңелдән туган көнең, юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Без сиңа берне генә телибез. Саулык, саулык. Саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Күңелең күгендә көндә кояш, көндә яз булсын. Әтиебезнең туган көне. Без янында булырбыз. Табыныңа кайнар чәйне ясап әткәй куербыз. Һәр вакытта күңелебез белән без әтиебез янәшә, газизкаем, бәхет татып 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сокланып карыйбыз, бар яктан үрнәк алып. Котлыйбыз туган көнеңдә йөзеңнән үбеп алып. Хөрмәтле Фуат Фатихович, улларыгыз Фәнил һәм Раил юллаган бар теләкләргә дә без ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә.
күршерген насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршерген насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергән насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергән насыйп булсын. Әтиәне каршы ала матур капка төбендә, күңелләре без сөенә алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергән насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергән насыйп булсын. Әле тагы узак еллар күршергән насыйп булсын. Күршергән насыйп булсын. Сөекле, кадерле, яраткан әтиләре, бабакалары, Фуат Фатих улы Бикмәтовка бүген изге теләкләрен улы Наил, килене Альбина, оныгы Алиюшкада җиткерәләр. Гомере безнең әтинең намуслы хезмәттә үтте. Ул бик тырыш, уңган, җитди һәм таләпчән. Авыл халкында олы ихтирамга казанган шәхес. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Ул кирәк сүзендә, киңәшен дә табып, юата да ала, аңламаганны ярып сала дигәндәй. Без бала оныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез, әниебез белән тигезлектә матур картлык кичер. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер-савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 60 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 40 кына диеп булыр иде бит аңа. 60 инде. Утыр яныбызга, бер аз гына ялын итәле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта әткәй җитәле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. 5 балаң, оныкларың үсә, яратышып бабай дияләр. Җәйләр саен синең яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле, гомер уртасына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син ашыктырып, зинһар картайма. Кадерле Фуат Фатихович, олы юбилейгыз котлы булсын. Бәхетләргә төренеп, матур гомер кичерегез. Кайтышларын туган якларыма, җитегенә күрсен түземлек. Беләмен шул белем көткәннән,
әтиені исем болғанда. Янында яшәгән төпчек балакайы, матур кызы Ләйлә бүген аерым теләкләрен иң кадерле кешесе, сул як фәрештәсе, әтисе Фуат Фатих улы Бикмятовка матур юбилее уңаеннан күркәм котлау юллары язган. Рөхсәт итегез әтине бераз котлап китәргә. Уйладым да, булдым әле шигырь бүләк итәргә. Моннан 60 ел элек Терешкада ул туган. Шаян малай, аннары акыллы егет булган. Әни белән бергәләшеп гомер юлын үтәләр. 5 сөекле баласы да инде буйга җитәләр. Тормыш алга барсын өчен мал-туар үстерәләр. Нәк авыл кешесе кебек тырышып көн күрәләр. Мин аның кызы буларак әтидән үрнәк алам. Аның матур гадәтләрен үз күңелемә салам. Акыллы киңәшләре гел юл күрсәтеп баралар. Әти-әниләргә охшап үсә бит ул балалар. Бүгенге бәйрәмең белән сине тәбрик итәбез. Әле бик озын гомер яшәрсең дип көтәбез. Әни белән бергәләшеп, сау-сәламәт яшәгез. Хөрмәт белән тулып торсын сезнең тормыш кәсәгез. Син безнең таянышыбыз, барыбызга зур терәк. Бәхетле гаилә булырга безгә әти син кирәк. Безне кеше иткән өчен бик зур рәхмәт диябез. Әтиебез, синең алда башыбызны иябез. Хөрмәтле Фуат Фатихович, шәшми-түкми без сезгә Ләйләнең котлау сәламен җиткердек. Аны матур җырда бизәр әле алда. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
булганың өчен чын күңелдән рәхмәт укый. Синең Казан, киек Казан. Кадрле яраткан абыларын Бикмятов Фуат Фатиховичны ихластан Яңа Терешка авылыннан Мустакаевлар гаиләсе, сеңелесе Фәридә, тормыш иптәше Вилдан, балалары Фаил, Илнар, киленнәре Эльвиралар, аныклары Милена, Данис һәм Ильяс котлыйлар. Нәселебез башлыгы булып торган газиз абыебыз, менә синең дә матур бәйрәмең килеп җитте. Абый, бала чактан ук без синнән гел үрнәк алып яшәдек. Һәр чак сиңа ошарга тырыштык. Өлкән, димәк без аңа буйсынырга тиеш дип белә идек. Өлкән, димәк аның сүзе гел өстен һәм мөһим дип тора идек. Бу тәрбияне әти-әни бирде әлбәттә. Кирюшкин авылында яшәсәң дә, син барыбызның да кем нәрсә белән, ни эшләгәнен белеп торасың. Ялгыш кына юлдан тайпылсак, вакытында дөрес киңәшеңне бирәсең. Җитди кисәтүләреңне дә ясыйсың. Без сине нык хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Туган көнеңдә сиңа мәңге яшь булып, саулыгыңнан аерылмыйча яшәвеңне телибез. Гомерең матур узсын. Бел, ни генә булмасын, без һәр вакыт сиңа ярдәмгә килергә әзер. Абыебыз, бәйрәм бүген, кышлар җитте дөньяга. Шушы матур кыш айында син тугансың җиһанга. Азмы күпме вакыт узган, олыгаеп өлгердең, әкрен генә гомереңнең күзләренә син кирдең. Бәхетләрең байтак булсын, тормышың торсын шаулап, котлап туган көнең белән, куйдык без җырлар сайлап. Мактар өчен сине абый сүзләребез дә җитмәс. Сиңа булган хөрмәтебез бер кайчан да ул бетмәс. Кадерле Фуат абый, якыннарыгызның изге теләкләрен алар сайлаган җыр дәвам итәр. Әйдәгез бергәләп аны тыңлыйк әле. Tanıma
Яраткан кадрлы абылары Фуат Фатихулы Бикмятовны матур юбилейы белән чын күңелдән Иске Кулатка бистәсеннән Ахмеровлар гаиләсе, сеңеле Фәхимә, тормыш иптәше Ринат, балалары Гөлнара һәм Гөлия, тормыш иптәше Альберт, оныклары Денислам, Дарина һәм Диляра котлыйлар. Бер карында, бер бишектә ятып, бер авылда каз үләне өстендә тәгәрәп үскән бер туган абый сеңел бит без. Шуңа да синең туган көнеңне без бер кайчан да истән чыгармыйча, аны гел зурлап бәйрәм итәбез. Кабат җиргә кышлар җитеп, гомер бәйрәмең килде. Кадерле абыебыз, бүген без сине нык назлап, кычып яратасыбыз һәм котлыйсыбыз килә. Артык ерак та түгел, тик тулайым якында бездән яшәмисең. Шулай да туганлыкның көчен чакрымнар үлчәми. Җәе чыккан саен ешрак күрешәсе иде шул кадерлебез. Бүгенге бәйрәмеңдә сиңа ихластан нык исәнлек саулык телибез. Гаиләңдә иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Хатыныңның җылысын тоеп, балаларыңның игелеген тоеп яшә. Ни теләгәнеңне Раббым бер үзе кабуллардан кылып, тормышка ашырсын. Якыныбызның бүген туган көне, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Туган җирләр ерак калган күптән. Мин чит якта яшәп киләмен. Тик шулай да якын кешеләреңә бар назымны мулдан бирәмен. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Ходай сиңа саулык кызганмасын. Бирсен тиеп бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын. Кетсен алда матур картлыгың. Кадерле Фуат Фатихович, якыннарыгыз сезгә бүләккә күркәм җыр йыллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Azmı күпме yıldızıgan, bu hal tarihta kalırgan. Birinci avazın salıp, şirige belekeş tuğan. Başta tepi yuvalıgan, ondan isim koşulgan. Zor durmuştan atlı, indi yubiler bulgan. Boludun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler. Sandugaçlar ıtıp alıp, ister gidip siler. Buludun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler. Sandugaçlar ıtıp alıp, ister gidip siler. Partilen kulga alıgan, mektepke ulu yol salıgan. Göz açıp yımıgan arada, bir köp diplomılı bulugan. Eşinde de maqtalıgan, sınatmagan danılanıgan. Özü de sizmişi kalgan, bugün yubiler bulgan. Boludun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler. Sandugaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Buludun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler. Sandugaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Yubilarını zorlaybız, oңышlarını hoplayбыз. Şın yürekten, saf көңілден birgeleşip kutlaybız. Сиңа қарап туймайбыз, шәпсин diye baylaybız. Синең үшін бокалларны көтәрмичә куймайбыз. Болдың синдә юбилар, агылсын мыңлык көйләр. Сандугачлар ытып алып, истәре китеп силәр. Болдың синдә юбилар, агылсын мыңлык көйләр. Сандугачлар ытып алып, истәре китеп силәр. Зыка баны шекүләп миндә матур юбилей белән тәбрик итәм.
Bir alkışlık hadi. Boğuldun sinde yubiler, ağılsın mımılık giyiler. Sandıgaçlar ıtıp alıp ister gidip siler. Boğuldun sinde yubiler, ağılsın mımılık giyiler. Sandıgaçlar ıtıp alıp ister gidip siler. Sandıgaçlar ıtıp alıp ister gidip siler. Hürmetli Fuat Fatihович Bikmetov, sizge deb yazılgan bizning pochtada tag'in qutlov xati bor. Bu yo'li Kiryushkina ovulundan eningiz Gilman, turmush yuktashi Ilmira bola aniqlari bilan jili tilaklarin sizga yetkazilari kela. Qadrli kishimiz, bugun sening bik motor g'imir bayraming, yilda qabatlanib kelgan tug'an kuning. Bu motor bayramingda senga Xoshiyo opaga da ulug' rahmatlarimizni boshlab yetkazimiz kela. Siz og'ir shotlarda birinchi bo'lib yordam qo'lingizni suzuvchi kishilar bizning. Alloh taolo qilgan igiliklaringizni minglata yaxshilik bilan sizga qaytarsin. Yaqinimiz bizning. Shukr, sening turmushing motor, g'aylang ko'rkam. Bor aybiringda bor shekilli. Tik biz senga tilaklar izlaganda imonli qortliq kelashakda keluventilarga bo'ldik. Xoshiyo opamiz bilan birga tegizlikda g'imir etigiz. Bora motor kunlar olda sizni ketsin. Bela qaydalar sizni uratib o'ssin. Yanvar oyi boshlanuga bayram bizning g'aylada. Abuyimiz tug'an kunin qarshilashul tirada. Аңа hali bizdan kelsa berer edik jihonni. Quyoshday uzun yashatir edik hali biz uni. Onun xulqi bigrak ko'rkam, ishlari siqlanirlik, g'oilasida tonglar qolib o'rnaklarga olirlik. Ixlos yurakdan esenlik tilibіз eng muhimi. Eminlikda o'ssin sening olda kelir har kuning. Qadrli Fuat Fatihович, yaqinlaringizning tilaklari turmushga oshsin, oldagi jir bayramingizni motorlatsin. Turmuş uğranlarında, kışның buranlarında, koyanırlı abıyım var, şanışlı abıyım var deyip yaşayım yanlarında. Gel birge birden bulup, matur bolaşa uzak, işlep üstek, gürlep üstek, jırlap yaşayık abıyın ille bulup. Kirekte kirekte kengeshirlik bulsin urtaq uylarыбыз tаңнар ottırğanğa kadar oturup söyleshirlik bik qadrli anniyimiz altın şaşlı singilimiz gülleri uyibizning g'immirlari uzun bulsin attiyanili abiyli baxtli g'ayla bizning turmush uğranlarında qishning buranlarında koyanırlı abıyım var, şanışlı abıyım var deyip yaşayım yanlarımda. Gel birge birden bulup,
болашақ узып, ішләп үстік, гүрләп үстік, жырлап яшик обыйынылы болып. Тырмыш ураннарында, қышының бураннарында, қоянырлы обыйым бар, шанышлы обыйым бар, деп яшим яннарында. Ел бірге бірден болып, матур болашақ узып, ішләп үстік, гүрләп үстік, жырлап яшик обыйынылы болып. Ішләп үстік, гүрләп үстік, жырлап яшик обыйынылы болып, обыйынылы болып. Күңелләрендә булган иң якты хисләрне һәм бәйрәм теләкләрен кадерле кодаларына, сезгә, хөрмәтле Фуат Фатихович, кода-кодагыйларыгыз Марат Яхевич һәм Гөлшат Камиловна ирештерәләр. Алар сезне олы җанлы, ышанычлы, нинди генә катлаулы хәлне дә акыллы итеп шишә белүче, һәр вакытта да туганнарына ярдәм итәргә ашкынып торучы олы күңелле кардәшләре итеп күрәләр. Менә аларның котлау юллары. Кадерле безнең. Салкын кышларга ямистәргә теләгәндәй, табигатьнең шушы матур мизгелендә 60 ел элек дөньяга килеп, әти-әниеңне, барлык туганнарны сөендергәнсең. Бүген дә син безнең һәммәбезгә гел шатлык өләшеп торасың. Күпме юллар үтелгән бу җирдә, күпме еллар күңел аша узган. 60 шатлы олы бер юл, гомер, инде сиңа бүген 60 тулган. Күпме җырлар җырланган бу җирдә, һәр берсенә нинди хисләр сыйган. 60 төрле көйдән торган җыр ул, гомер, инде сиңа бүген 60 тулган. Үтеләсе юллар тагы да шәп. Кайсы ошый, әйдә, сайла гына. 60 шатлы яңа юллар дәшә, сиңа әле бары 60 кына. Җырланасы җырлар бигрәк матур, асыл ирләр җырлап яши гомеренә. 60 көйдән торган яңа җыр җырлыйсы бар, сиңа әле бары 60 кына. Шушы еллар дәвамында сайлаган һөнәренә тугры булган, хезмәтенә зур җаваплылык белән караган кешеләр артык күп очрамый. Син булдыклы һәм эш сөючән ир-егет. Гаиләңдә булган татулыкка, бердәмлеккә, хатының, балаларың белән бәхетле генә тормыш итүегезгә дә сыкланып һәм шатланып яшибез. Һәм алдагы көннәрегезне дә гел бәхет куанычлар, якты өметләр генә биләп торсыннар иде дигән теләктә калабыз. Өегез бусагасыннан кайгы хәсрәт җилләре бер кайчан да исеп керә алмасын иде. Сөекле кешебез, ямьле кышлар бүген котлый сине, бүләк итә матур көннәрен. Бәхет белән үтсен гомерләрең, котлы булсын юбилейлы туган көннәрең. Борчылма син, әгәр юлларыңда каршылыклар килеп чыксалар, җирдә сине өзелеп яратучы якын кешеләрең булсалар. Менә шундый җылы, олы мәхәббәт белән сугарылган теләкләрне сезгә, Фуат Фатихович, якыннарыгыз җиткерәләр. Аларның теләкләренә без дә кушылабыз һәм алда сезне 60 төрле бәхет көтсен дип теләп калабыз. Сайын гомер дигәнебез, хатирәләр бара өстәлеп, рәхәте дә рәхәт түгеле дә, булган икән булган җитәрлек. Уза диеп гомерләрне мәле күңел яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарырлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Уза диеп гомерләрне мәле күңел яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарырлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Теләсәк тә, теләмәсәк тә без, гомерләрнең булмас яңасы,
Их килә шул үкенмәслек итеп, рәхәтләнеп яшәп каласы. Уза диеп гомерләрне мәле күңел, яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарырлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Берәүгә дә җиңел бирелмей ул, гомер дигән олы бу юллар. Үткәннәрдән сабак ала белсәк, җиңелрәк булыр барулар. Уза диеп гомерләрне мәле күңел, яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарырлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Уза диеп гомерләрне мәле күңел, яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарырлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Үткәннәрне инде кайтарырлык түгел, алдагысы булсын бәхетле, алдагысы булсын бәхетле. Еще одно теплое поздравительное письмо в честь Бикмятова Фуата Фатиховича звучит от коллективов предприятий агрофирма «Дворянская» и «Агроинвест», где вот уже много лет юбиляр является достойным работником, чьи труды оцениваются по заслугам. Уже не раз на Дне сельского хозяйства вас награждал почетными грамотами и благодарственными письмами за плодотворный труд сам губернатор. Золотой механизатор величат его коллеги и в честь 60-летия шлют следующие теплые пожелания. Наш дружный коллектив во главе Юнуса Абдулкадыровича и Камиля Юнусовича Бирюкова хочет поздравить вас, дорогой коллега, с вашим юбилеем. У вас сегодня значительная дата, которая означает, что вы прожили очень интересные и насыщенные на события годы. Но кроме того, этот возраст означает еще и то, что впереди вас ждет много всего интересного. Мы знаем, что вы уже долгие годы работаете в нашей организации. Поэтому уверены в том, что вы приложили все усилия, чтобы наш холдинг достиг значительных высот. Нам очень приятно работать с вами в одной компании, потому что мы набираемся опыта, работая вместе с вами. Вы настоящий профессионал, специалист своего дела. Но вы не перестаете развиваться, хотите достичь еще больших высот. И мы даже не сомневаемся в том, что у вас все получится. Нам хочется сразу сказать, что вы абсолютно не похожи на 60-летнего мужчину. Мы знаем, какой вы общительный человек, какой активный и жизнерадостный. Мы хотим, чтобы вы оставались всегда таким же, потому что нам очень приятно работать с вами. Надеемся, что наше сотрудничество будет долгим и плодотворным. Спасибо вам за прекрасных сыновей, которые продолжают ваш славный профессиональный путь. Поздравляем вас еще раз с праздником. Пусть все ваши мечты и желания исполняются. Мы вас очень ценим и уважаем. Пусть каждый день имеет новый вкус, особый цвет, особое значение. Ваш оптимизм, сказать не побоюсь, сегодня вызывает восхищение. Не просто ведь собраться и суметь, все трудности свои преодолеть и сохранить энергию и бодрость, соединив и силы, и возможность. Ведь 60 совсем еще не возраст, и пусть в запасе будет много сил, чтобы уж точно каждый год грядущий удачу, радость, счастье приносил. Уважаемый Фуат Фатихович, наряду с теплыми пожеланиями от коллег мы шлем и прекрасную песню в подарок. С юбилеем вас! Будьте счастливы! Жить бы, дожить без печали, забот, но не всегда так бывает. Белый костюмчик носить круглый год, каждый об этом мечтает.
Ёкнет сердечко, рукою махнешь и незаметно остынешь. Водочки снова вдогонку плеснешь, жизненный тонус поднимешь. Я татарин, человек простой. Внешне я солидный парень с русской душой. А остальное все не важно, честно вам скажу. И своим происхождением очень дорожу. Поезд умчался мой так далеко, и ничего не изменишь. Ветром меня в этот край занесло, где все зависит от денег. Мне как татарину все по плечу, мне что с горы, что под гору. Я с пацанами все время кручусь, и между нами нет спора. Я татарин, человек простой. Внешне я солидный парень с русской душой. А остальное все не важно, честно вам скажу. И своим происхождением очень дорожу. Я землячку своему буду рад, если мы встретимся где-то. Каждый татарину брат, нас разбросало по свету. Вот и свояк мой, он наших кровей, с ним обо всем тары-бары. Даже работа идет веселей, как ни крути, мы татары. Я татарин, человек простой. Внешне я солидный парень с русской душой. А остальное все не важно, честно вам скажу. И своим происхождением очень дорожу. Я татарин, человек простой. Внешне я солидный парень с русской душой. А остальное все не важно, честно вам скажу. И своим происхождением очень дорожу.